Тапшыруыбызның алдагы котлау сәләме хөрмәтле милләттәшебез Мөхәммәтҗанова Нәсимә Мәсуд кызына юллана. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаганда иң җылы котлау сүзләрен яраткан тормыш иптәше Рәшит, улы Марс, килене Дарья, оныклары Венера, Марсель, кызы Эльвира, кияве Илдар, оныклары Амир һәм Айдардан ишетәчәк. Яраткан хатыным, бүген без сине ихластан 2 бишлеле юбилеең белән котлыйбыз. 2 бишлесенә дә син лаеклы акыллым. Син минем бәхетемә тигән өлешем, бик кадерле җан юлдашым. Сиңа мәхәббәт хакында сөйләүләре соң дисеңдер. Соң түгел. Мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Матур юбилееңда Алладан тигез гомер сорыйм икебезгә. Шушылай балалар бәхетенә куанып, әле тагын озак еллар яшигәле. Рәхмәт сиңа матур гомерем, тулы өем өчен. Зур бүләкне көтәм бер Худайдан. Бирсен иде аны ул сиңа. Озын гомер, саулык, сәламәтлек юлдаш булсын иде юлыңда. Тигезлектән бер ук айырмасын. Хөрмәтемнең уты сүнмәсен. Яшәү дәверендә кайгы хәсрәт бер ук Аллам ялгыш бирмәсен. Бала бәхете, балам мәрхәмәте тормышыңны зинхар бизәсен. Тынычлыкта яшәү насыйп булсын. Авырлыклар йөрәк сизмәсен. Газизәнкәебез, сөеклебез, яраткан фәрештәбез. Ихластан, олы, матур туган көнең белән котлыйбыз. Бүген сиңа иргүле сәлам юллыйбыз. Син 2 бишлегә түгел, бихисап бишлегә лаек әни. Бары без дип ахталып гомер кичерәсең. Синең алдыңда гомере буе бурычлы булып яшәвебезне без беләбез. Йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә ышандырабыз. Гомереңдә күзләреңнән кайгы хәсрәт яшьләре акмасын. Без дип шатлан гына кадерлем. Әни безгә сизми, сизелми дә 55 ишек шакыды. Шуңа микән бүген төнлә айда аеруча якты балкыды. Я Ходаем, бирче тигез гомер, яшәсеннәр иде йөзгәчә. Безне көтеп каршы алсыннарчы үзебез картлыкка килгәнчә. Еракларда сездән яшәсәк тә, күңелебез сезнең яннарда. Көтсен иде бары бәхет, шатлык сезгә язган алгы таңнарда. Котлы булсын әни туган көнең, елмай әле, безне шатландыр. Булган бөтен борчу сагышларны онытып ла артта тик калдыр. Кадерле Нәсимә Мәсутовна, якыннарыгызның изге теләкләре назлы җил булып сезне иркәләсен. Матур җырлары бәйрәмегезне бизәсен әле. Сиңа мәң рәхмәт, туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм, телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын чакта озатасың, исән сау йөрә дисең. Уемда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм, телим изге теләкләренә, шау чәчләреңне, мин телим синең һәр вакыт.
Көтәргә дип сузам, матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын